Hürmetli tamaşaçılar, mene sizni biraz bizden yaratkan süyüklü şäherimiz bilen tanıştırasım kilezrek. Mene bunu bilesin tine anda Akbars Bank digen mında sizge görünmeyindi. Yanıp tura Irak'tan Tübetey gidip atılarını көп yıllar tüzüldü, şunası taşadılar da. Mene bunun yartılay, şuşunday бар Екатеринбург şäherinde Городок Чекистов деген чекистлар шәһәрчеге. Шунда мәсәлән анда яртылай гына ул теге. Монда 360 градус, анда 180 градус. Аларга теге общежитие чекистов тулай торак. Аларга тезгәннәр. Әшендә офицерларга, югары офицерларга, полковникларга, имеш шул теге генералларга хатта аларның бар бүлмәләр, анда бер бүлмәле фатир ул вакытта 51-52 метр квадрат шундай. Шуналар 2 бүлмәле 100-га якын 350 мәллә шулай. Анда хатта булмаган инде ванныйда. Алар теге шул гомумән ягъни общий мунчага барып шунда су кыйнап айтканнар. Ашханада булмаганда ни кухнясы да булмаган. Хәзердә бар, ясап куйганнар инде ванны нидән инде нәрсәдән кладовкадан ясаганнар инде. Анда кирип теге тик шакыртсалар әзерне тик алып киләләр, тик бер шунда шкаф ясаганнар, разогревный, шунда йылтып ашаганнар. Ул вакытта бит шундай лозунг булган. Освободим женщину от кухни, нәрсә дип, әле сез әгәр дә күрсәгез киноны, менә дежавю, анда Одессаны күрсәтәләр, столовый нәрсәм, освобождение женщин от труда дип, шулай алар ниткәннәр инде. Ну нәрсә сөйләп киттем инде шул, кыскача шул инде, аларда яртылай, ә бездә тулысынча, бездә 2-3 өлеш булмаса, 2,5 өлеш бар инде бәлки. Ну, шундый югарылык инде безнең менә шулай, ничә елдан соң инде. Нәрсә сөйләп киттем дигәнем, якында ана теге булган иде, мәсәлән, Батыр дигән. Монда кызганычка каршы инде менә сезгә күрми ул. Анда ни элек кинотеатр булды ул. Шунысы инде коммунистларны кугач, урысча әйтмәкче, развлекательный центр нәрсә булды инде Батыр дигән. Ул анда казиноме нәрсәме шул вакытта бер булды. Хатта миңа бер кыз теге исеме оныттым инде хәзер. Фу, ярик, нинди инде анда. Айырмасы бармы инде шул. Миңа теге билеп алды да, фатирым күпме тора. О, синең фатирыңны сатса ди, бер атна ди. Мин урысча әйттем инде аны. Если бы твою квартиру продать, я бы неделю в Батыре висела ди. Менә кеше нәрсә белән кызыксына. Шул теге ул вакытында имеш ни. Бер әйтмим иде, Кавказдан бер егет милләтен әйтмим, әйтәрләр, без милләткә каршы инде нәрсә дип әйтә дип. Тугандаш халык инде бәрбер шуңа күрә. Шул инде моны алдап вакытында акча күрсәтеп монарга шул Батыр шунда барып казинога тегеләй бул. Нәрсә булган? Ул аны имеш анарга бераз акча чыгарып, акча нитеп, аны күңел ачып биргәндә, шунысы бер вакытны имеш бу теге урысча әйтмешли усыпил бдительность, инде соңдан бер вакытта менә ди мин ди казинода ди оттырдым үземне ди, син миңа биреп тора әле беренче көнгә акча дигәндә, теге имеш ата-анасы ярты елга акча биргәннәр укуга. Теге укый торган теге монда имени Добролюбов дигән филиал Нижегородского университетым бар. Шунда ул шунда ул укып биргән чакта шул ярты ел түлитергән акчасын биреп куйган монарга. Тегесе теге әйтәләр бит, Аллаһ акбар. Биргәндә инде имеш казинода отылганда шул качканда киткән башка алдап инде шуны әйтәсе килә. Вот, шул я бы в неделю Батыр әйтәм. Кемгә нәрсә инде, кемгә нәрсә? Мәсәлән, теге әйтәләр, скажи мне, кто друг, я скажу, кто ты, а мин сезгә беләсезме, үзгәртеп әйтерим аны. Әйтегез, нинди хыялларыгыз? Мин әйтермен, сез нинди кеше дип, менә мәсәлән, нинди адәм. Скажите мне о своих мечтах, я скажу, кто вы дип әйтерим. Менә кемнең нинди хыялы? Мин мәсәлән, ул акча булса, ул минем фатир акчасы. Мин дөньяны әйләнеп йөрерим. Хатта минем бер теге дус тибери инде, дусма әле бер пут туз ашамадык инде белән. Ашасак берничә 10 грамм ашагандыр инде. Бер пут ашагач белермен, әйтермен шуны дусмы юкмы. Шуны әйтәсе килә. Ул миңа билеп алды да бер тагы минем теге милекне. Ой, менә шуны сатса ди, дөньяны әйләнеп икәүбез йөрсәк ди. Мин уйлап торам, ник син минем акчага неңне инде
кісәңне киңәйтеп көтіп тұрасың, мен айтам. Өзіңнікін екіншісін сат та, мен айтам. Йөр рахатланып нәрсә син алай. Менә шулай кайсы вакытта теге күлмиче булмый, менә күлмиче булмый. Бигрәк шул теге кайсы вакытта шулай теге сөйләсеннәр, мәсәлән, мен бір кайчан нитмим, мен соңыдан уйладым, әйтәм. Әйтим дигәнем, әник менә сине үзеңнекен саттаймыш, әйдә, дөньяны урап йөрик. Юк, әйтмәдем инде, шуны әйтәс килә. Нәрсәдән сөйләп киткәнем әле. Екатеринбургта шушындай менә бина турында сөйләдем. Шуннан мен сөйләдем, менә шушты теге кыз кеше, ул имеш ни бер атна ди, шунда ди, мен ди казинода ди. Менә ул ди, беләсезме, менә монда кайсы вакытта безгә хәбәр килеп тора. Шәһәр да менә фәлән ди, җитәкче ди, шундый ди, малайы диме, ул малайы җитәкче булгач ди, берничә зур байлыкка хуҗа булгач ди, ия булгач ди, ул ди. Анда ди, бер җирдә картага оттылган ди, мәсәлән, шундый бер милектән зур бер нәдән аерылган ди, байлыктан, тагы нәрсәдән аерылган ди, беләсез, менә шундый алар, ул ди, ни ди, менә мин вакытында Төстүбә шәһәр, ягъни Солилецк анда булган идем. Берсе сөйләде, менә ди, миндә шундый шир бар ди, әлләти, киявын әйтте. Шуннан мен теге бер таныш кыз бар и, ул вакытта ничә ел күрешмәгән идек, карасам, шундый зур гәүдәле бер егет, ир кеше инде, яшь кенә. Кызы матур гына, шибәр генә, и бу китеп бара. Мен әйтәм, менә кияүгә чыккан, ичмасам гаилә бәхетле төзгән дип уйлап торсам, ул миңа соңыдан бер вакытта очратты да мине, миңа сөйли, ул ди, менә шул ди, игроман ди, ул ди, шундый шираны ди, менә ди, мен нишләргә белмим, шулай ди, беләсез, менә күп кеше шулай икән. Менә бездә хатта вакытында мин барган идем, теге редакциядә депутат булдым вакытында, шәһәр советы, инде шуннан соң киттем, газет ачып, ашнан соң кайтсам, бер вакытта редакциядә берәү туган көне, шунда утырабыз, чәй ичеп, бу миңа редактор үртәргә тырыша. Мен инде элек мөмкинлек булды Татарстан депутат булырга. Ну, анда миңа, минемчә, монда шәһәр җитәкчесе, ул мен белән санга сукмас бик особенно, аннан мен файда булмас. Бер монда шәһәрдә мен депутат булып, халыкның мәнфәгатен яклап калган булып, мине ичмасам искә алалар, хөрмәт итеп, анда син Татарстанга китәсең дә сәясәт безнең җөмһүриятнең мәсьәләләрен шишеп йөрисең, анда сиңа исләр китми. Шуңа күрә инде мин анда исем китмәде, мин шәһәр депутатына сайландым да, монда шәһәрдә калып газетта эшләп. Шул миңа имеш үртәп редактор әйтә, менә бер шәһәр әйтмим инде, Татарстанда бер шәһәр, чөнки кемдер Татарстанна караса, таныр да, әйтер син аны ни дип. Ул ди, анда ди, башта менә ди, ул ди, Татарстанда депутаты хатта булган ди. Безнең бу мөхәррир шәһәр советына чыга алмады. Элек шәһәрдә 3,5 сайлаучылар арасында уздырырга буладыр депутатлыкка. Мин 10,000 кеше арасында уздым инде. Ничә елдан соң үзгәрде бит система. Бу ди, ул анда ди, мәсәлән, анда депутат булган шәһәр, Татарстан депутаты. Ул әйтә, менә күрдеңме, ул бит Татарстан депутаты булган дип. Мин ул ир кеше турынан ишеттем, ул шул шәһәрдә баш мөхәррир булган. Безнең Татарстанның бер шәһәрендә, ире шәһәрдә, хатта аны шигырьләре булган. Урамда менә шу билборд диләр, менә күреп торасыз. Шунда аның шәһәр хакында шигырьләре дә шунда язылган булган ди. Ул шул теге уен ширенә теге казинода ширләп киткән дә ди, бөтен нәрсәсен аерылган ди. Шуны әйтәсе килә. Ул ди, менә теге гафу итегез, теге җинси темага калган шикелле оргазм, беләсезме? Шул теге кеше ди, казинода уйнаганда ди, җиңгән чакта ди, шундый теге оргазм кебек ди, шундый ди, ниндидер хислар, ничектер сизә ул ди, шатланып, ничектер күңел ачылып, ничектер нитеп китә инде, күңелләнеп китә. Шулай тискеле, шуңа күрә ди, кеше ди, шул нитә ди, шул ширгә ди, мавыгып, шул ди, алар шир белән азапланып ди, шунда казиноларда уйнап үзләрен бузалар ди, акчаларын бетереп, гаиләләрен җимереп ди, шулай яшиләр ди. Шуны әйтәсе килә, җәмәгать, сез менә шунда әйтәсе килә, киңәш биргә уңай, киңәш үзең нитергә уңай түгел. Шуны әйтәсең, карамастан шундыйлардан ераграк торырга сезгә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Менә шул теге уеннардан, чөнки ул бездә тыела, бездә, мәсәлән, ислам динендә ул әшәке харам дип санала. Инде хәмер эчемлекләрен әйтмим инде, ушы авыр чакта тик аягда каты торып эчмәсәң генә аягыра турып торга була, тормыш авырайды дип эчеп, анардан ул теге синага файдасы булмый.
Исән сау булыгыз, бітті уақыт. Сау болыңыз, рахмет.